5 октябрь күні өлкөннөр район ветерандар советы көчмө кубогуна бильярд ойнады. Соңғы йылларда бу ойын өлкөннөр арасында бик популяр. Бәйгедә Мөслимнә Мәсүфә Шарипова беренче, Улы Чокмактан Гөлия Хаертдинова икенче, Мөслимнән Рәсилә Камалова өченче урынны алды. Иратлар арасында беренче өчлектә Әмәкәйдән Ришат Салихов, Мөслимнән Фәнис Шәмси Әхметов һәм Симәктән Илдархан Вәлиевлар булды. Теләп килдек, хатын-кызлар оешсын дип. Хатын-кызлар да йөрсен бильярдка дип. Тормыш иптәшем бильярдта уйнагыч, мине берничә тапкыр алып килгән ие шундага. Шунда уйнагыч кызык булып китте, рәхәт. Шуңа күрә барлык хатын-кызларны да бильярд уйнарга чакырабыз. Молодцы, молодец. И һәрберебездән рашлайтып, яратып, теләп йөрибез бильярдка. Почти что постоянно уйнаучылар инде без. Бөтенебезде. И җиңүчеләр орышынып тора. Бөтен кеше дә чемпион була алмый, потому что бөтен кеше дә җиңүче була алмый. Суққалап караган бар, бер дә суга алмый дип, әзәр чыга башладым. Так. Мин инде бухгалтер булып эшләдем аларга. Агромастердан пенсиягә чыктым. Шу. Партакияларында катнашам, бәйрәмнәрдә катнашам. Без хатира ансамблендә җөрибез. Улы Чокмакның хатира ансамблендә. Сәламәтлек 5 еллыгы программасы кысаларында үткәрелгән бәйге һәм ойыннарга өлкән буынның дәрт-дарман белән килүләрен күреп күңел сөенә. Яшьлек спорт комплексында аеруча дартс һәм өстәл теннисы ойыннары җанлы үтте. Өлкәннәр көненнән актив катнашалар, бу көндә теннисны бик яратып уйныйлар. Дартсларга бу дартстан катнашлар уйныйлар. Кишләрен килеп уйныйлар. Дартс ойында Мәлләтомактан Галия Вагизова, Рөстәм Нуриевлар җиңүче булды. Өстәл теннисында Иске Карамалдан Дамир Шаймарданов, Яңаусыдан Валера Кондратьев, Ноэль Юлдашевка тиңнәр булмады. Я очень рада, спорт очень люблю. Когда мне это говорят, вот такого-то числа будет спартакиада, мне уже просто жду этого дня, потому что спорт моя жизнь. Олы яшьтә булуына карамастан Иске Вәрештән Бәхиҗә Бакаова һаман да хәрәкәттә әле. Дартс ойынында ул быел да өлгерлек күрсәтте. Мин берсеннән дә калырга тырышмыйм. Әле килдем бигә, шахмат чашкада да катнаштым. Уйнамадым. Җанатар булдыгыз. Җанатар булып утырдым. Бу жол инде менә дартистка килдем. Һәм 70 балл җыйдым. Өлкән буын вәкилләре катнашында спортны пропагандалауга юнәлдерелгән мондый төр чаралар уздыру бик тә кирәк. Районыбызда актив өлкәннәр дә шактый. Шунысы куандыра. Алар нинди генә спорт ярышы уздырсаң да, теләп, күңел биреп катнашалар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.